Hayırlı günler. Sahne jurnalını yaratıp okuşu dostlarım. Sizge Tayland ilinden, Phuket kaynar selamlarımı jiberen. Bizning oilada endi bu traditsiyaga әвереләбез. Елга 2 тапкыр берәр җиргә, берәр нинди илгә йөрергә яратабыз. Чөнки без сәяхәт кылырга яратабыз. Һәм бу юлы инде без Тайландны сайладык. Беренче тапкыр монда. Һәм безгә бик ошый. Гомумән бу ил бик кунакчыл ил. Мондагы табигать, мондагы матурлык, монда бик күп кызыклы җирләр, бик күп төрле әйберләрне күреп була. Инде без хәзер икенче көн инде менә экскурсиягә йөрибез төрле җирләргә. Мондагы Андаман диңгезе, аны бик чиста, матур. Гомумән тайлар үзләре бик кунакчыл, ачык йөзле. Синең өчен бер нәрсәне жәлләмиләр, шул күңелдән эшлиләр. Ләкин инде аларга да карата берәр авыр сүз әйтсәң, алар инде бик тиз үпкәлиләр. Шуңа күрә алар белән бары тик яхшылык белән, яхшы күңел белән алар белән аралашырга кирәк. Һәм гомумән һәрбер илне белер өчен анда үз күзләрем белән күреп барып кайтырга кирәк. Менә бүген инде без маймыллар белән күрештек, аралаштык, бардык, бик матур гына пещера эченә барып кайттык. Инде Ди Каприо төшкән пляж фильмын островын, Пхипхи островын күрдек, Джеймс Бондның островын күрдек. Хәзер инде менә безне филләр янына алып барырга җыйналар. Шуңа күрә мин әйтер идем шуны гына дусларым. Әлбәттә, әйберләр, машиналар, йортлар, алар барысы да кирәк. Ләкин минем өчен иң мөһиме бу дөньяда менә шулай сәяхәт кылып, төрле илләрне күрү, төрле кешеләр белән аралашу. Һәм чыннан да дөньяның кайсы почмагына гына барсаң да шуның хәтле кызыклы яңалык үзең өчен табасың. Һәм икенче төрле үзең яңа кеше булып кайтасың. Һәм шул хатирәләр белән ел буена нарысын яшисең. Ләкин кайда гына барсаң да әлбәттә туган як сагындыра. Һәм инде менә шулай исән-сау төрле почмакларда сәяхәт кенә кылып, исән-сау үзебезнең Казаныбыздан аермасын Аллаһ Тәгалә. Һәм шунда исән-сау гына әйләнеп кайтырга язсын. Сәлам дуслар, Тайландтан барыгызга да.